Жұмға жетті, атына информацион программасы уақыты бұл. Студияда сізді мен Райля Ғалевені сәлемлейм. Исәнмісіз. Әйдәгіз еңілік мүхім темалар турында еңілік қысқаша. Бірдәм дәулет имтиханнарын біргәләп тапшырабыз. Районыбыз ата-аналары бұл акцияға бірдәм қошылды. Яз жетті, яз келді. Буранлары белән сыйыршықлар да қайтты. Татарстанда язгы ташу вакытында 200-дән артык торак пункт зыян күрергә мөмкин. Татарстан Республикасында су басу зонасына 30 муниципаль берәмлектәге 220 торак пункт эләгү куркынышы бар. Анда 13 меңнән артык кеше яши. Бу хакта республика вице-премьеры Рөстәм Нигъматуллин хәбәр итте. Ул искәрткәнчә 2024 елның язгы су басуына фаразлар борчулы. Февраль ахырына республикада кар катламының биеклеге уртача күп еллык күрсәткечләрдән күпкә югарырак. Шуңа күрә аның сүзләренчә, бу язда су басу киеренге сценарий буенча үтәргә мөмкин. Муниципаль районнарга бүгенге көннән үк югары әзерлек режимына күчү, су басу башланса, кичекмәстән гадәттән тыш хәлләр режимына күчү тәкъдим ителде, дип билгеләп үтте Рөстәм Нигъматуллин. Узган җомгада Саба муниципаль районына бергә тапшырабыз ата-аналар тарафыннан бердән дәүләт имтиханнарын тапшыру көне бөтен Россия акциясында катнашты. Сынаулар Саба гимназиясында үтте. Имтиханнарны уздыру процедурасы белән безнең иҗат төркеме дә кызыксынды. Аудиторияга металлы рамка ашаузу, үзең белән бары тик ручка һәм паспорт кына алу, биредә барысы да нәкъ чын имтихандагыча. 8-нче тапкыр уздырылучы акцияның максаты чыгарылыш сыйныф укучыларының ата-аналарына бердәм дәүләт имтиханын тапшырганда нинди таләп кагыйдәләрне түгел үтәргә кирәклеген күрсәтү. Быелгы чараның аерымлыгы шунда, чыгарылыш сыйныф укучыларының әти-әниләре имтихан тапшырырга парлап килгән. Гаилә белән балага теләктәшлек белдерү яхшы гамәл ди Саба районы башкарма комитеты гражданлык хәле актларын теркәү бүлеге җитәкчесе Гөлнар Илдар кызы Шәфиқова. Шулай ук безнең Татарстан Республикасында гаилә елы ачылып китте һәм фотографиядә аста күрәсез Килдебәк авылында яшәүче Каримуллиннар гаиләсе. Аларга ана даны медале бирелде. 5 баласы булган әниләргә бит безнең ана даны медале бирелә. Әгәр дә танышларыгыз булса, аларны белми калмагыз, әйтегез һәм аларны бик матур итеп кутладылар, рәис үзе кутлады. Бердәм дәүләт имтиханы техник әзерлек турында мәгълүматны ата-аналарга директор урынбасары Фидан Хафизов җиткерде. Хәзер инде менә 2-3 ел әйтик, һәрбер организатор в аудитории үзе сканер итә. Аудиториядан эшләгән шашлык китми. Пока сканер итеп умеши. Сканерны барты үткәрде. Сканер ителгәннән соң китә шул федеральный порталга. Оештыручы Алсу Хәсәнова имтиханның гомуми кагыйдәләре белән таныштыргач, әти-әниләр теркәлү бланкларын тутырырга кереште. Райля һәм Зөфәр Юсуповларның уллары Наил Измә мәктәбен тәмамлый. Зөфәр әфәнде шул ук белем йортында физика фәнен укыта, Райля ханым Курсабашта укытучы дефектолог. Менә укучыларның шушы әйберен тутырганда, шушы әйберләрне эшләгәндә дефектордагы үзләренең язмышлары хәл ителә икәнлеге әзрәк булса да күңелгә керә. Күзаллап һәм кайбер яңалыкларны ишеттек. Без биргән вакытта безнең бу икенче улыбыз инде, беренче кызыбыз шулай ук бердәм дәүләт имтиханнары биреп тәмамлап чыккан иде. Ул вакытлар белән чагыштырганда хәзер инде тәртипләр, сораулар, имтиханның структуралары үзгәргән. Безгә барыбер дә күпмедер безгә яңалык булды. Кайткач бергәләп фикерләшеп, ondan әзрәк нәтиҗә чыгарыбыз дип уйлыйбыз инде. Бланктагы биремнәр миңа таныш, ләкин күпмедер дәрәҗәдә барыбер искә төшерергә кирәк, карап чыгарга дип әйтим инде. Ләкин шулай да үзем фәнем үземнеке инде тизрәк кенә эшләп чыгу мөмкинлеге булыр. Алла бирсә биреп чыгарбыз дип уйлыйм. Районыбызда быел урта мәктәпне 130 укучы тәмамлый. Агымдагы уку елында әгәр нәтиҗәсе белән килешмәсә, бер имтиханны кабат бирү мөмкинлеге тудырыла. Быелгы акцияның үзгәлеге, шунда быел гаилә елы уңаеннан без быелгы акцияга чакырдык. Барлык мәктәпләрдән 11-нче сыйныфта укучыларның әтиләрен һәм әниләрен тарих фәненнән бердәм дәүләт имтиханын тапшырып карарга. Биремнәр Кимнар менә безнең укучылар бит инде тарихтан 3 сәгать ярым дәвамында язырга тиеш. Әти-әниләр өчен махсус кимнар әзерләнгән. Алар 1 сәгать дәвамында инде җиңеләйтелгән варианты дип әйтәм инде имтиханнарның. Җиңеләйтелгән варианты беренче өлеше бар һәм икенче өлештә 2 сораудан тора биремнәр.
Әлеге акцияда катнашкан әти-әниләргә үз балаларын имтихан тапшырырга психологик яктан әзерләү җиңелрәк булыр. 21-22 март көннәрендә Саба районының Сәләтле балалар мәктәбендә Onyx 2024 заманча инициативалы укытучылар форумы үткәрелде. Форумда Татарстан мөгаллимнәреннән тыш Чечен Республикасыннан, Пенза, Сочидан да укытучылар катнашты. Форумның пленар өлеше Саба аграр күлиятының акытлар залында үткәрелде. Яңалыкка омтылучан, иҗади укытучыларны Саба районы башлыгы Рәис Миннаханов сәламләде. Форум эшендә уңышлар теләде. Ораторлык, публика каршында чыгыш ясау осталыгы буенча мастер-классны Татарстанның ат казанган артисты, Камал театры актеры Фәнис Жиганша үткәрде. Артикуляция, сулышны дөрес алу, сәнгатьле сөйләм, фикерне дөрес итеп җиткерү буенча аудитория белән эш алып барды. Диалог формасында барган осталык дәресе бер сулышта үтте. Ул форумны үткәрүче Сабаның айрым фәннәрдә тирәнтен өйрәнү мәктәбе директоры Нияз Дәүләтшинга бүләкләр тапшырды. Укытучылар бит алар үзләре дә шулай ук артистлар кебек. Аларның тамашачылары укучылар. Алар шул укучылар алдында чыгыш ясаса, артистлар инде алар укучылар урынына тамашачылар алдында чыгыш ясый. Шуңа күрә безнең профессияларның тәңгәл яклары бик күп. Алар арасында параллельно уздырырлык, җирлек, җитәрлек. Менә шул тәңгәллекне, параллельлекне мин бераз инде шомартып җибәрәсем килә. Профессионал яктан юнәлешләремне бирәсем килә аларга. Шуңа күрә мин инде иң өстә ярылып яткан менә шул сөйләм үзенчәлекләренә, теманы аңлатканда, ничегрәк барып җитсен өчен балалар белән шөгыльләнгәндә нинди якка игътибар итәргә, нинди ысуллар кулланырга, шуларны әйтәчәкмен әлбәттә. Һәм инде артикуляция, сулыш ансыз бер ничек тә булмый. Каушау миңа калса инде ул бөтен кешедә дә бардыр. Беренче тапкыр менә чыгыш ясаганда ничек үзеңне тотарга кирәк, нәрсәләр ашарга кирәк, нәрсә киергә кирәк, аларын да әйтеп китәчәкмен. Сабаның айрым фәннәрне тирәнтен өйрәтү мәктәбе агымдагы уку елында Мәскәү психология социаль университеты профессоры, педагогика фәннәре докторы Вячеслав Букатов белән хезмәттәшлек итә. Профессор дәрес режиссурасына аралашуга бик зур әһәмият бирә. Ул форумда катнашучылар алдында заманча дәресләр үткәрүнең интерактив технологиялары дигән темага чыгыш ясады. Я работаю с желающими вообще, не по разнарядке вот работы, а те, кто хочет работать. И здесь администрация выявила таких желающих кружок, и мы начинаем там углубляться в материал, и работа идет очень интересно. Им, по-моему, очень нравится. Я бы увидел, если бы это было не так. Вот поэтому все своим чередом. Чтобы дети были живые, потому что если урок идет, а дети не живые, то это значит без толку. И вот если ученики забывают пятерочник или отличие, потому что пятерочник это тоже такая карма еще та, груз. Вот. А когда они вдруг все наравне становятся, то тогда урок идет совсем по-другому. Они все вдруг становятся живые, друг для друга интересные, а для меня это главное. Не чтобы на учителя в рот ему смотрели, а чтобы друг другу в рот смотрели, чтобы друг друга слушали, чтобы они общались друг с другом, потому что им в жизни предстоит только это и делать. Укытучы методист, магистр, китаплар авторы Антон Гин текст белән эшләү буенча чыгыш ясады. Икенче көнне форум үз эшен Сабаның айрым фәннәрне тирәнтен өйрәнү мәктәбендә дәвам итте. Биредә катнашучылар өчен мастер-класслар, экскурсия, ачык дәресләр үткәрелде. Без инде Вячеслав Михайлович Букатов белән сентябрь аеннан бирле бергә хезмәт итәбез, бергә эшлибез. Вячеслав Михайловичның методикасына килгәндә, ул традицион дәресләрдән әзрәк читкә китәргә тәкъдим итә. Ягъни инде безнең традицион дәресләрдә бит инде балалар парта артында утыралар, укытучы җавап бирсә, сорау бирсә җавап бирәләр. Инде Вячеслав Михайлович тәкъдим иткән методика буенча бала инде дәрес вакытында да гел хәрәкәттә булырга тиеш, үзе инициатива белдереп эшләргә тиеш, дәрестә тик утырырга тиеш түгел. Инде Вячеслав Михайловичның методикасы буенча безнең укытучылар октябрь аеннан бирле эшлиләр. Инде безнең атна сайын методик семинарлар үтә. Шушы методик семинар вакытында Вячеслав Михайлович инде безгә үзенең приемнарын күрсәтә һәм атна дәвамында укытучыларыбыз шушы приемнар белән дәресләрне үткәрәләр.
Безнең инде бүген форумның икенче көне, кичә инде форумның официаль ачылыш өлеше булды, шулай бит. Бүген инде безнең мастер-класслар, дәресләр һәм үзебезнең мәктәп буенча экскурсия каралган. Мастер-классларга килгәндә инде безнең монда нейросеть буенча һәм нейротренажерлар буенча мастер-класслар булачак. Һәм менә шушы Вячеслав Михайлович Букатов методикасы буенча үткәрелгән дәресләрне инде безнең кунакларыбыз карый алачаклар. Форумда дәресләрнең режиссурасына, социо-уен технологиясы нигезендә үтүенә нигезләнгән эшчәнлек үрнәкләре күрсәтелде. Букатов методикасы нигезендә дәрес барышында укытучы да, укучы да хәрәкәттә, аралашуда бөтен сыйныф бер-берсе белән элемтәдә булырга тиеш. Форумда шулай ук нейрошелтәрләр мәсьәләсе дә күтәрелде. Нейрошелтәрләр, ясалма интеллект мәсьәләсе көннән-көн актуальләшә, популярлаша барса да, ул әле укытучы шәхсен алыштыра алмаячак. Укытучы беренче урында булырга тиеш дигән fikir olga qo'yildi. Гомумән, форумда катнашучылар үзләре өчен бик күп кызыклы да, файдалы да мәгълүматлар алдылар. Нам рассказали в школе, всех молодых педагогов пригласили поучаствовать заучи, и я с удовольствием приняла участие, очень понравилось, много чего увидела, очень много интересных приемов нам предоставили, поэтому я думаю, что я активно буду участвовать и дальше в таких же форумах и применять все новые методы в своей работе. В учебных заведениях нам такие приемы не давали, но это было очень интересно, потому что я думаю, что действительно мы, как педагоги, мы всегда находимся как бы перед зрителями, даже как артисты, и поэтому думаю, что эти приемы будут нам очень помогать как бы вести уроки, например, да, какие-то мероприятия или работать с родителями. То есть это было очень интересно и познавательно. Чудесная школа. Школа очень понравилась. Понравилась атмосфера, понравился даже свой менталитет этой школы. Учителя замечательные, спикеры тоже. Вчера вдохновляли учителей. Мне, можно сказать, все понравилось. Особенно мне сейчас понравился мастер-класс учителя. Сюда приехала получить заряд положительной энергии, научиться чему-то интересному и новому, и я погрузилась в совершенно другой мир. Столько интересного, полезного, информативного, необычного и позитивного. Спасибо огромное. Мне было очень-очень интересно. Я продолжаю погружаться вот в этот мир. Вы знаете, я подобрала слово «шикардосное». Вот это неологизм как нельзя, кстати, подходит. Во-первых, отношение, да, к образованию необычное, интересное, позитивное и глубокое. Забота о каждом ребенке и учителе. И в результате процесс углубленнее, но на основе хорошего, старого, традиционного берется новое. И это очень интересно. И здесь очень много нюансов, которые помогают понять, что тебе есть еще над чем работать, чему учиться. И я очень много интересного взяла для себя. Оникс 2024 заманча инициативалы укытучылар форумы 2 көн дәвамында укытучыларга бик күп мәгълүмат берде. Һәм мөгаллимнәр аларны үз эшчәнлекләрендә кулланачакларына ышанып форум өчен төгәлләделәр. Катнашучыларга сертификатлар, дипломнар тапшырылды. Алга таба да форум үз эшен дәвам итәчәк. Район мәдәният йортында гаилә елы уңайыннан буыннар тарихы гаилә ядкәре дип исемләнгән чара үтте. Бәйгедә шатлык, балачак балалар бакчалары, Соба гимназиясе, Соба районара социаль фонды, район финанс бюджет палатасы, районара салым инспекциясы коллективлары катнашты. Бәйрәм уешмалар әзерләгән бай күргәзмә белән танышудан башланып китте. Бу хакта тулырак Гөлназ Вахитова сөйли. Шәҗәрә үткәннән бүгенгегә бер күпер. Борынгылар да 7 буын бабаңны белү фарыз дигән. Соба районара социаль фонда коллективыннан тәкъдим ителгән Гөлнара Зарипова бу эшкә коллектив ире Рафыйк туганнары белән бергә әзерләнгән. Нәсел агачы 1855 елдан 3 бер туган кыздан башланып китә. Җитәкчебез Марат Мазитович чакырып, сезнең шәҗәрәне тәкъдим итсәк, ничегрәк була дип эндәште. Шуннан соң инде мин башта уйландым. Туганнар ничек кабул итер микән дип уйландым.
Чөнки безнең туганнар монда гына түгел, Үзбәкстан якларында да бар, әбиебез яши шунда. Шунлыктан ничегрәк булыр микән дип уйланган идем. Аннан соң, әйтәм, Аллага шөкер, туганнарым барсы да исән-сау, әйбәт кенә, барыбыз бер бөтен булып яшибез. Тукта, дөрестән дә шушы чараны уздырырга мине тәкъдим иткәннәр икән, риза булыйм әле дидем. Әзерләнүе бер дә җиңел түгел икән шәҗәрәгә. Иң башта 7 буынны белешергә кирәк. Аның өчен без Сабадагы Рауля буяна бардык, сатышта Рүзилә паяна төштек, музейларга кердек. Архивтан шулай әзрәк даныйларны җыймакчы идек, ләкин әбиләрнең шурларының язмалары Күкмарага укылырга җибәрелгән булганлыктан бик төгәл иттереп елларын җавап бирә алмадылар, туган елларын. Шунлыктан әз генә берничә буынны белеп бетереп булмады. Шулай да без 7 буынлык 1855 елдан туганнарыбыздан башлап шушы шәҗәрәне ясадык. Иптәшем белән шул санап китте бит инде, шунда бергә бардык инде. Күңелле булып китте. Белмәгән туганнар килеп чыкты гомнар аягына, без үзебез дә белмәгән, шунда итә башлагач. Ну, мәшәкатьләре белән бергә күңеллелекләре, яңалыклары да килеп чыкты инде. Шәҗәрә төзү матур гадәт кенә түгел, дәвамлы һәм җаваплы эш. Зариповлар аны киләчәктә дә тулыландыру, яңа мәгълүматлар туплау өстендә эшләячәкбез ди. Финанс бюджет палатасыннан тәкъдим ителгән Әхмәтша нәселенең шәҗәрәсе электән төзелеп килгән. Бу коллективта аның ыныгчыгы Дилә Билалова хезмәт куя. Бәйгегә әзерләнгәндә иң мәшәкатьлесе архив документларын, орден, медальләрне бергә туплау булды ди. Туганнарның бердәмлеге белән бу эштә җиңел башкарылды. Бүгенге чарага нәсел дәвамчыларының күбесе килергә тырышкан. Әнием Гөлшат, әтием Заил, апаем Гөлназ, тормыш иптәшем Инсаф, абыйларым, әнинең абыйлары була инде, Ишат абый Әхмәтшин, Илнур абый Әхмәтшин, Ишат абыйның тормыш иптәше Зөлфия апай, шулай ук Илнур абыйның малае Ирек абый Әхмәтшин һәм аларның балалары. Хаҗи бабай оныклары районара салым инспекциясында да эшли. Алар һәр эштә беренче һәм аны уңышлы башкарып чыгучылар да. Нәселләре турында күп мәгълүматны Сатыш гасырлар аша китабыннан туплаганнар. Шәҗәрә дә шуңа нигезләнеп төзелгән. Без бүген үзебезнең шушы бәйрәмгә 5нче буын Хаҗи бабабызны яклау өчен иң олы балалары Нәкыйпнең балалары, оныклары һәм оныкчыклары менә күреп китәсез. Җыелдык. Безнең иң беренче иң өлкән вәкил безнең 1760 елда Губайдулла бабайдан башланган. Безнең Хаҗи бабабыз Сәрвәр әби белән 4 баланы дөньяга китерәләр. Бабабыз 1941 елда Бик Ватан сугышы башлангач, ил ялын сакларга үзенең авылдашлары белән сугышка китә. Һәм 1942 елның июль айында хат килеп төшә, безнең бабабыз хәбәрсез югалган дигән. Шулай итеп, Сәрвәр әбиебез безнең 4 баласын кеше итә, укыта, кеше булалар һәм бүгенге көндә менә оныклары балаларының җыелдык. Шәҗәрә дигән 7 буынны бәйләп тотучы нәсел агачы, туганлык җипләрен төйнәп торучы истәлек кул язма һәр гаиләдә иң кадерле ядкар. Саба гимназиясе коллективыннан Лилия Нуриева, Мөхәммәд Гата нәселе дәвамчысы, гаилә турындагы мәгълүматны алар шушы зур китапка туплаган. Без бүген Мөхәммәд Гата нәселен тәкъдим итәбез. Туганнар белән җыелышканнан соң без үзебезнең буынны барларга булдык. Һәм 14 буын барлыкка килде. Без инде Мөхәммәд Гатаның Гариф улын тәкъдим итәбез бүген. Ул бай, сәүдәгәр була. Сәүдәдән бик байып кайтканын авылдашлары сөенеп каршы алалар. Чөнки ул бик күп күчтәнешләр белән кайта торган була. Һәм инде Гариф бай безнең беренче мәчет төзүчедәген булган әле. Бу сәүдәгәрләр, төзүчеләр, тегүчеләр, сәнгать эшлеклеләре, укытучылар нәселе. Без барлый башлагач, укытучылар буыны күп булып чыкты. Безнең инде әни Галимзянова Затия Хусейн кызы 1965 елдан 2003 елга хәтлек Саба урта мәктәбе гимназиясында белем бирә. Һәм инде 17 ел Саба җәмигъ мәчетендә Коръән
уктырга өйрәтә. Аннары инде аның дәвамчысы булып мин Саба гимназиясында 30 ел эшлим. Улым Рүзәл, кызым Сөмбел шулай ук Саба гимназиясында белем бирәләр. Безнең гаиләбездә барлыгы 90 ел укытучылык стажы барлыкка килде. Әниемнең апасының уллары Султанов Азат, Султанов Сәйдәш, Нақип уллары, алар да безнең укытучылар. Шулай итеп безнең укытучылар буыныбыз дәвам итә, һәм инде киләчәктә дә дәвам итәр дип уйлыйбыз. Кызлы гаилә, нурлы гаилә диләр. Балачак балалар бакчасы данын яклап, Арча районы Иске Ашы тавылыннан килгән Камилә апа бәхетле ана. Аның 5 кызы бар. Төпчеге Мәдинә байлар сабасында кияүдә. Мин тәкъдим итәм балачак балалар бакчасыннан үземнең нәселемне, Гәрәй нәселен тәкъдим итәм. Мин әниемнең 5нче кызы булам. Без 5 кыз. Кызларымны кул эшләре эшләргә дә өйрәтеп үстердем инде, бөтен эшләрне беләләр, Аллага шөкер. Үзем дә кул эшләрен эшләргә бик яратам. Менә бүген чиккән әйберләрне үзем алып килдем, кул яулыклар, сөлгеләр, үзем чиккән әйберләр. Гәрәй бабаларының иң яраткан ризыгы булган тары кысты буеда табын түрендә урын алган. Һәркем үз тамырын белергә тиеш. Бу мәсьәләгә игътибар яшь чакта ук бирелсә яхшы. Шатлык балалар бакчасы коллективыннан Айгөл Шәйхуллина мәсәлән үз нәселенең тарихын нечкәлеге белән өйрәнгән. Мин Шатлык балалар бакчасында тәрбияче булып эшлим. Һәм бүгенге көндә инде менә шу кичәгә Закиров Мәхсүт улы Закирның нәселен һәм аның дәвамчыларын тәкъдим итеп китәм. Баба инде безнең Килдебек авылында туган була 1910 елда, шунда әби белән 1998 елга кадәр гомер итә. 7 бала үстерәләр, икесе инде иртә вафат булган була бик. Һәм бүгенге көндә 4 кызлары исән сау һәм безнең нәсел дәвамчыбыз 8нче буын дагын монда бар, ул Закиров Ранил. Монда инде әзерләгәндә бөтен гаилә белән тырышып әзерләндек, истәлекләрен барладык. Булган орденнарын, медальләрен бабай бит инде сугышта катнашкан, бик күп орден медальләр белән кайткан, яраланып кайткан. Әбием инде менә минем әйтеп үтәсем килә, бик уста тегүче булган. Менә минем өстемдә күлмәгем дә әбием үз куллары белән теккән күлмәк. Һәм монда күргәзмәдә дә аның тагын берничә күлмәге бар әле. Ул тегү осталыгы инде минем әбигә күчкән. Әбием исән сау, бүгенге көндә Фатыйма әби. Шулай ук ул осталык минем әниемә дә күчкән. Шилтәр пәрдәләрен дә тегеп, үзләре һәрвакыт шулай чиста пөхтә тотканнар иләрне. Безнең умартачылык белән бабай кызыксынган була. Аның умартачылыкны инде Раиф абый бердән-бер калган малайы дәвам итә. Аннары ул инде кызганыч 2012дә вафат була да, малайы Рафаил дәвам итә. Шулай ук әлеге сәләт онык Хафизов Маратка да күчкән була. Ул бик уста умартачы. Аның инде күргәзмәдә шулай ук балалары һәм балавыздан ясалган шәмнәре дә бар. Әбиемнең браслеты, беләзеге, дөресрәк әйтсәк, исән сау көмеш беләзе һәм тарагыдагын исән саулар 19нчы гасырда калган. Борынгы бабаларыбыз шәҗәрәләренең 9 буынын яттан белгән һәм аны кәгазьгә төшереп, оныкларына васият итә торган булган. Без дә бу күркәм гадәтне сакларга бурычлы. Күргәзмә өлеше тамамланганнан соң чараның иҗади өлеше башланды. Һәр коллектив сәхнәдә үз нәселенең тарихын тамашачыга җиткерде. Буран эзләреннән йөгереп, гөрләвекләр белән яз килде. Бу атнада райондашларыбыз сыерчыклар кайтуын күзәтте. Халыкта сыерчык диңгез артына китсә дә, туган оясына кайта дигән сүз бар. Кайтышларына без оя да ясап куйсак, кошлар сөенеп туя алмыйлар. Әлеге эшне яратып башкаручы Сабабаш авылыннан Нурислам Шаманов елга 200ләп сыерчык оясы ясый. Балта остасы белән Гөлназ Вахитова аралашып кайтты. Сыерчык килсә, обязательно яз була инде. Шунсы бар инде. Алар сойраулары күңелле аларны, алар канат җәйп кагыналар инде икесе дә шушы сыерчык ояларына менеп. Сайрар сыерчыкларны күргәч, дөнья яме арта. Дөрес, алар безнең янда озак тормый, бала чыгарып очыруга китеп та баралар. Ләкин бу елтыр канатлардан башка язның матурлыгы тулы булмас иде. Кызганыч, сыерчыкларны элекеге кебек оя ясап каршы алучылар саны сирәгәя бара. Сүз уңайыннан кышлар өчен ясалма оялар беренче тапкыр нәкъ менә безнең илдә барлыкка килгән. Кышлар артык купшы иләрне яратып бетерми икән. Bunsa 35 сантиметр mı? 35 сантиметр bular, tegaqa 35-70. Bu yağı уже kıskarak bular, bu yağı уже 35 bular, уже 25 şul tira bular. Mana 50, anda 70, bir 2 metre toxta kerak bir sene.
Aның бұл нәрсесін аны қойса кіші сиыршықтың ояғының биіктігі етіп қояды. Мен биіктігі етіп қоймын, биіктігі етіп қойсаң барыбір 10 сантиметр, 5-10 сантиметр боланы сиыршықтың ояғы. Ол осқа түшіп қала, ол емсіз бола ол мына бұлай. Мына мен 4-5 сантиметр осқа түшіріп қоғам енді. Мұның диаметрі 5 сантиметр. Ол миллиметрдан әйткенде 50 миллиметр бола енді. Ужының отверстияларын қоям енді мен, кішілерге жойлы болсын үшін, қойса бірісінде шүріплерді де бұрып жіберем. И шүріп білен оғашқа неге бұрып қоярға жойлы енді. Шонсын едім енді, шумартам, аның ішкияғы қатыршы болырға керектілерінде шулайтып, сиыршық, нешіктер шында тырнағы білен әлектіріп, мінірге керек деп. Онсында әйтелерінен язалар. Уялар фәкать табигый шималдан эшләнергә тиеш. Картон, фанер, пластмассадан уя ясарга ярамый. Кышлар үзләренә куш эзләгәндә безгә караганда да таләпчәнрәк икән. Кеше һәм машиналар күп йөри торган җиргә урнаштырылган уяны алар яратмыйлар. Тыныч урын сайлау отышлы. Төзүченең үзендә 3 уя бар. Еш кына аңа карлыгачлар да ияләшә ди. Карлыгачлар да уялый башлады. Сыершыклар китеп бетә, карлыгачлар килә. Карып Qo'rlig'ash bebey bola chiqardi shunda. Men aytam, uyquyuqlari hozir betinde butunisi plastik betinde. Og'ashqa ilk yopishadi-yu, qo'rlig'ash yo'llari. Hozir plastikka yopishmaydi. Metalada tushadi, qubalar. Shungadir endi ol o'zlarini uyo izlaylardir. Bir necha topqir endi mana qo'rlig'ash yo'li biznikini birsini. Sıyırşık qo'tqashib ketami so'lar. Sug'ushalar. Sıyırşık жиңе аларны қойсы біршінде жиңіп, ішіне кіріп кеттілер де, молай білен бошқыш қойып иттік, міндік, ұяны түвесінен оштық, сıyırшықтың мүскен көкейлері де шында тұра. Итіп, қонаты сындырған ие. Қонаты сынған ие сıyırшықтың. Қорлығаш шап кеттінден дары. Нурислам Шамановның үзе турында озаклап сөйләргә мөмкин. Хезмәт юлын шофер булып башласа да, еллар үткәч күңеленә якын агач эшенә кайта. Biz бәләке вакытта техникага интектер инде без. Урманда сазы ул вакытта хәзергә китте инде. Әти әйтәдер инде, мәрхүм инде, бабай да мәрхүм инде. Ничек булса да техникага укыды. Шулай итеп, Мичшорлыга киткәч, әйттеләр дә шоферлыкка укыталар, военкомат дип, кире Шорлыдан кайтып киттем. Шул укыйсы килде инде. Әти дә инде укы улым, ичмаса пешәнен дә ташырбыз, утын да ташырбыз. Үзебезгә бер нәрсә булыр, агач эше әле кашмый гирләнерсең дип. Аннан ничектер киттем, личностьтога эшкә кердем, личностьтодан лесхозда эшләдем, сувенирлар кырдык. Рюмкалар, бокаллар, ниләр, самоварга ясадык. Ondan soң машинаға отырдым, личностьтода эшләдем. Яннары абый китте безнең Дайратный абый Шукоткага. Шуннан мен әйтәм, әллә миңа да барып кайтам икән дим. Рабочийлар Нурислам, синан да бар, монда кайткач та эшли алырсың, бер барып карап кайт. Син монда да әйбәт эшлисең. Дип, яран мен әйтәм, язып җибәрдем, миңа вызов килде Шукоткадан. Киттем Шукоткага. Карап кына кайтырмын дигән 12 ел ярым вакыт узды. Менә шунда аны уйламадым да мин аны. Менә шунда столяркага куйдылар, пока столяркада кеше бар дип. Менә аны сизеп тә булмый. Үзеннән үзе китә икән. Менә кайсы бер кеше менә дингә бирелгән шикелле, менә ул шундый нәрсә икән. Мин үзем дә сизмәдем. Эшлисе килде итмәдем дә инде мин аны. Всё, шунда китте, бөтенесе. Onlar инде үзебезнең хуҗа да, директорга да мин сине җибәрмим, тракторга да, машинага да. Шушында эшлисең дип. И шулай мен 12 елган шуннан киттем, кайттым да, шунда эшли башладым инде лесхозда, личностьтода. Аннан эшләдем 3 ел. Бу нәселдән килгән сәләт. Нурислам абыйның шәмән бабасы данлыклы балта астасы була. Ул ясаган сандыклар әле һаманда күп йортта саклана. Бабайның карточкасы инде монда күрсәтәсә менә бабайның менә 1902 ел ул, 88 елда мәрхүм булды, 86 яшендә. Бабай, ул бик устайы, ул сандыклар, ул итек басадыры, нары отка тарантаслар, элекке кашопкалар ясыдыры. Әтисе Кәшип тә балтасы белән мөгъҗизалар тудыра торган кеше булган. Ул сандык та ясады, киентәләр ясады, чаналар ясады. Ул бик устай. Әти, миңа караганда устайм. Алар без инде станок белән эшлибез бит алар. Алар менә утын агачыннан да урындык баягы ясап куядыр менә балта белән.
Мынагындар ыстырыклыдыр, олар бұрынғы ұсталар. Ағаштан ишекләр, төрле бейеклектәге урындыклар, тәрәзә рамнары буларның барысында героебыз шиксез ләззәт алып, яратып ясый. Шын устаның уяларын кышлар да үз итә. Сыерчыклар илебезгә тынычлык, муллык алып кайтсын. Изге Рамазан айы узып бара. Бүген аның 19-нчы көне. Дин кардәшләребез бу айны гамәл гыйбадәттә ураза тотып, ифтар ашлары үткәреп дәвам итә. Күрше районыбыз Теләчедә Татарстан мөселманнары дини нәзарәте башлыгы мөфти Камил хәзрәт Самигуллин катнашында булган ифтардан алдагы хәбәребез. Теләчедәге туган авыл күңел ачу комплексының даны еракларга таралган. Биредә рәхәтләнеп ял итәргә, төрле бәйрәм кичәләр үткәрергә, янындагы музейга чыгып, үткәнеңне, бүгенгене күреп фикерләргә, зоопаркында искитмәле кош-кортлар, йорт хайваннарын күзәтергә мөмкин. Биредә бар да кешеләр өчен эшләнә. Ресторан күңелне тартып тора. Әнә шуңа күрә дә биредән кеше өзелми. Төрле мәҗлес, туй, туган көн, бәби чәйе, очрашулар үтә. Кичә биредә ифтар мәҗлесе булып узды. Күңелләрнең иң нычка кырларына кагылып, динне зурлау, җәмәгатьчелек белән бергә дугалар тыңлау күңелгә хуш килде әлбәттә. Мондый ифтар ашларын Рифкат абый Шафиков үзенең җәмәгате Гөлнур апа балалары белән бергә елда үткәрә. Аллаһының мең рәхмәте булсын аларга. Быел мәҗлескә чакырылучыларның географиясы нык арткан, саны 300-гә җиткән. Сүз сонда түгел әлбәттә. Аның чын күңелдән, саф йөрәктән һәм Аллаһы Тәгаләне зурлау, динне күтәрүдән гыйбарәт. Ераклардан килүчеләр иң элек музей белән таныштылар. Биредәге экспонатларны күреп хушландылар. Аннары бергәләшеп бина эченә үттеләр. Икенче катта вәгазь тыңлап дуга кылдылар. Ифтар мәҗлесенә килүчеләр иң элек барысы да Камил Самигуллинны диккать белән тыңладылар. Вәгазьләр, дугалар күңелдән күңелгә урнашты. Пәйгамбәрбез әйткән бит бер хадисендә: кешеләр ураза тоткач, авыз ачарга ашыксалар, алардан һич кайчан бәрәкәт китмәс. Ураза тотучының ике сөенече бар. Берсе авыз ачканда булса, икенчесе исә Раббысы белән очрашкач дигән. Рәсүлебез: бирегез ураза тоткач, хөрмә яки финик белән авыз ачсын. Хөрмә тапмаса, су эчеп ифтар кылсын. Чөнки су пакландыручы. Бу ифтарда да нәк шулай булды. Биредә бар да дин тотучылар өчен эшләнгән дигән идем бит. Өстәл өстендәге сый-нигъмәтләр дә, тәмле җимеш сулары, аш-су, җиләк-җимеш ураза тотучылар өчен хәстәрләнгән. Монда бернинди вәгазьләр дә сөйләү кирәкми. Барысы да килгәннәр, урыннар буш калмаган. Димәк, бу Рифкат абыйны хөрмәтләү, аның гаиләсенә, үзенә Ходай сәламәтлек һәм бәрәкәтле гомер бирсен диде Татарстанның баш казые Җәлил хәзрәт Фазлыев. Аннары ифтарда катнашучылар сый-нигъмәтле өстәл әзерләп чакырган Шафиковлар гаиләсенә берәм-берәм рәхмәтләрен әйттеләр. Аллаһым, шушы уразамны синең өчен тоттым. Сиңа гына иман китердем һәм сиңа гына тәвәккәл иттем. Синең ризалыгың белән авыз ачтым. Эй, гынахларымны гафу итүче Аллаһым, минем әвәлге гынахларымны да, соңгы гынахларымны да ярлыка. Әмин. Ураза тотучыны ашаткан кеше алачак савап, ураза тотучы кешенең савабына тиң була. Әмма аның савабында һич тә киметми. Тоткан уразаларыбыз савапка булсын. Атнабыз менә шулай узып бара, чыгарылышыбыз да ахырына якынлашып килә. Безне үз вакытында күрә алмаучыларга интернет сылтамаларыбызны тәкъдим итәбез. Уңайлы вакытта сюжет репортажларыбыз белән танышып барыгыз. Хәзер бездә реклама вакыты, аннары җырлы бүләк студиясында очрашырбыз. Безнең каналда калыгыз.